Жыры моңы түгәрәк яши әле бергәләп. Ул быелгы елны үзе өчен иң авыр ел дип атады. Икән исен югалтты. Таушы да бер айга югалган. Ләкин инде ул акрынлап кына илһам алып, кире үз иҗатына кайтып бара. Өйләнергә дә җыена. Кемгә өйләнә? Чын мәхәббәтме? Һәм балалары булырмы? Бу сорауларга җавапны без ачыктан-ачык әңгәмәдә эзләячәкбез. Кунагыбыз үзенең эш серләрен ачармы? Тиздән беләбез. Рәхим итегез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бездә бүген шундый кунак, бик кызык кунак, шәп кунак, менә мондый кунак. Мин юанша дип ул сәхнәгә килеп кергән иде. Винарис Илдигит. Сәлам, Ильяс. Сәлам, кадерле тамашачылар. Шул хәтле шат мин сине күрергә, беләсеңме, Винарис? Шулаймы ни? Син шундый теге кәефле кеше, эмоциональ, якты, ординар булмаган шәхес. Син балачактан ук шундый музыка белән дус, үзең юморлы, үзең шундый башкаларга охшамаган кеше идеңме? Беләсеңме, мин үземнең әтигә охшаганмын. Ул да шундый. Мин тугач та шундый булдым. Рәхәтләнеп җырлап, биеп, күңелләшеп йөридем. Хәзер дә йөрим, Аллага шөкер. Кичкенә чакларда кайчан башланып китте ул беренче музыкагыз, беренче җырларыгыз? Ильяс, беләсеңме, бер 3 яшымда мин, мине әни бию төркемгә биргән. Перимдә бит үстем бит инде мин. Шунда мин башта биидерим. Мин чыннан да 6 ел биючегә укыдым. Аннан соң 5 ел бездә Перимдә балет толстых дигән төркем бар иде. Шушы балетта биеп 5 ел эшләдем. Мин чынлап та ишеткәнем бар, Винарис балет биегән элек дип. Мин әйтәм, имеш-мимешләрдер инде. Матбугатта яза торган вакытлы матбугатта чираттагы бер имеш-мимеш. Чыннан да шул ул хәл булды. Желтая пресса, теге сары матбугат әйтә. Имени Евгения Панфилова. Шунда мин биедем. Хәтта әле 3 ел, 4 ел элек мин әле шпагатка да утырадым. Менә хәзер утыра алмыйм. Менә бит. Ярар әле утырырсың, Винарис. Алла бирсә. Балет бию бик авыр идеме соң? Ну, анда беләсең, бик күп репетициялар булды. Безнең көненә 6-7 сәгать безнең репетициялар барадыр. Безне шунда ашаталар. Ашаталар ясый мөһиме? Мин ансы иң яраткан эш бит инде ул минем өчен. Ашарга бик яратам мин. Ират кеше яратырга да тиештер инде ашарга. Конечно. Күрәсең бит мин. Матур гәүдәле. Бик матур кеше, әфәнин, Винарис. Шулай да татар теле гаиләгездә балачактан булдымы? Беләсеңме, мин шундый русча әйткәндә бик интересный гаиләдә туганмын. Әни минем татар, Перим кызы, Махира Шакир кызы, әтием минем яһуд. Барабиджанда үсте ул. Яһуд егете, Ефим. Еракка киткән икән. Ефим Александрович Блехер инде. Без бит шәһәрдә үстек. Безнең гаиләдә рус мөхите бит әле. Рус шәһәрендә, Перим шәһәрендә үстем. Анда безнең русча сөйләшәләр күбрәк. Мин татарча бөтенләй белмидем. Казанга килгәч кенә, Хәмдүллә апага эләккәч кенә татарча сөйләшә башладым. Чөнки үзегез аңлыйсыз, беләсез бит инде Хәмдүллә апаның. Өйрәнмәсәң, бар кайт Перимгә. Шулай диядер ул. Синең каныңда чынлап та 2 милләт берәмлеге ята, татар һәм яһуд. Алар синең генетикаңны ничек баетты? Генетика гына түгел, ул бар тормышны дигәндә. Бар тормышны да. Яшәешне. Ул яһуд национальностен миңа иттергеш бирде. Чөнки яһуд баласы татарча сөйләшергә һәм җырларга тиеш. Фикердә мин шулай 18 яшында килдем. Чөнки минем бит әни татар, мин бит татарлар арасында үскән түгел инде, татарлар арасында йөри торган кеше бит инде. Яһуд буларак мине наоборот әле русча әйткәндә возвышали. Яһуд татарча сөйләшеп йөри бит. Беләбез, ничек? Ну, мин нәрсә әйтәсем килә, 18 яшында Перимдә мин уже Перим районының татар һәм башкорт иҗтимагый үзәгенең председателе булдым. Хәтта рәисе, кирәк бит, җаваплы вазифа. Менә шулай татарлар белән элемтә шуннан башланды да инде минем Перим татарлары белән. Син бүгенге көндә җырчы гына түгел, бизнесмен да, эшмәкәр. Инде соңгы
arada sosyal şilterlerinden de tanışıp duram. Күпмедер дәрәҗәдә укны biraz гына эшмәкәрлек бизнес ягына да күчердем бугай сәхнәдән. Шундый вакыт дисең, белеп булмый, шуңа эшмәкәрлеккә күчәмәле дигәнсең бер интервьюңда. Күптән түгел генә Казанның төп урамында үзеңнең шәхси кафең да ачылды бугай. Ә инде моңа кадәр банкет залың бар иде. Бар ya. Бу җырчы, эшмәкәр, музыкант геннары сиңа балачактан үк сеңдерелдеме? Кайдан мондый осталык килде? Тормыш белән, тәҗрибә белән? Әллә тумыштан? Шуннан да мин ул бизнес белән уже 20 ел шөгыльләнәм инде. Чөнки теге җырлап кына яшәп, теге акча күп эшләп булмый. Хәзер тем более пандемия вакытында шундай авыр көннәр бит инде. Но барыбер без сдаваться итмибез, Аллага шөкер, эшлибез. Менә бизнеска кирдем. Кире кайттым бизнеска дип әйтерлек булсын инде. Шуннан да кафе ачтым. Кафе ачтым, чөнки мин үзем ашарга яратам. Шуның өчен генә? Да. Менә бит. Минем хатыным юк. Пока. Ләкин булачак. Алла бирсә, шуңа күрә көн сай иртә белән, кич белән, көндез дә шунда ашарга керәм мин. Şiyelikte şiye pişen, şiyelikte tanıştık. Kızıl şiyelerine karab, senin bilen kavuştuk. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehbet saflığına. Здравия желаю, ГАИ города. Почему так громко? Нарушаем 5 утра. Күңелле бит. Камеру убери. Давай громче. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehbet saflığına. Клипларны алай хәзер төшермиләр. Клиплар креативный булырга тиеш, спортивный. Клиптан шок булырга тиеш. Чырак. Şiyelikte kıyaş düşen, sibi balkıp nurları. Ömürde de min unutmam, bu dünyada sin varım. Hirinler şiye gibi, balıkın tatlılığına. Senin aşağı şandın min, mehbet saflığına. Hirinler şiye gibi, balıkın tatlılığına. Senin aşağı şandın min, mehbet saflığına. Әйнде балачагым музыка белән бәйле булган икән, бер кызыклы хатирәне дә искә төшереп сөйләп китәле тамашачылар өчен. Балачагымда музыка белән бәйле нинди кызык хәлләр була торган иде. Гаиләңдә, мәктәптә бәлки, дөньяда. Беләсезме, балачактан мин җырлыйдырым, биидерим. Минем гаиләдә дә шулай. Дәвәтидә баянда уйнап, гармунда уйнап, шу рәхәтләнеп ял иттеләр гел баян белән генә. Афәрин. Яңа елманда, туган көнме, безнең гаиләбез зур. Әниенең 4 сеңлесе, аларның балалары, без гомер буе бергә җыелышып, рәхәтләнеп ял итәбез. Бу бит әле Пирим балачактан урынлыкка утырталар, торгызалар, мин анда җырлыйм, биим, шигырьләр сөйлим. Һаман да шул. Сине кичкенәдән Правда, хәзер урындыклар зуррак инде. зуррак, ләкин син барып басасың сөйлисең. Басасың да, Аллага шөкер, басам да, җырлыйм да, сөйлим да, биим да. Димәк, син инде балачактан күренде Винарис Иллигет ул артист булачак. Балачактан мин Винарис Иллигет түгелем. Аха. Балачактан мин Блехер Виталий Ефимович. Менә бит. Паспортта әле һаман да шулай язылган минем Блехер Виталий Ефимович. Менә псевдоним сәхнәгә Винарис дип чыгаралар Иллигет. Ул Винарис ул мулла кушкан исем. Балачактан шулай ук. Инде фамилия минем әниемнең девичья фамилия Иллигет дип. Менә мин сине бераз гына уйландырып та җибәрим әле. Шундый бер акыллы гыйбарә. Шәй, әлбәттә. Үз-үзеннән көлә белгән кеше Әйеме Винарис. Ул иң көчлесе. Рафаэль Сабатини, инглиз һәм итальян язучысы. Ә син үз-үзеңнән курыкмыйча көләсең. Син чынлап та иң көчле кеше буласың. Пародияләрдә күп сиңа гафу ит. Әлбәттә инде көләләрдә синнән матбугатта хайран гайбәтләр дә йөри. Ничек түзәсең? Шулай шул. Ничек шулай кирәкме? Кирәк. Илһам абый әйтмешли,
senin turunda sililer eken, значит sen Süйлерлік кіші. silerlik kişi. Allah'a şükür sililer, Lekin yazalar. Күчле булырга кирәк. Ул көчне кайдан аласың? Нишләп шулай язалар соң мин андай түгел дигән вакытларың буламы? Yok. Yok. Ben никогда опровержение yazmayayım. Bir kaçan da sporit de etmeyeyim. Yazdılar eken yazsınlar. Onların işi şu, benim işi alga Җырлар тамашачымны сөендерү. Şu Bu- benim işim. Бу төкерүме? Әллә шулай да язалар икән? Димәк яхшы. Кара пиар да ул пиар. Шундый мәгънәдә. Уйлыйсыңмы? Ansız şulay. Kara PR ol en yaxşı PR. Шулаймы? Da. Yazsınlar. Чынлап та син сирәкләрнең берсе, матбугатта иң популяр җырчыларның берсе. Синең турыда күп язалар. Allah. Ну yazarlar Allah'a şükür da. Ben şunu bilen gururlanam da. İnternetini açsam, onda gel vinarisiyle git, mınday, tıdı, sıdı. No, mena büyük bir şey yok. Mesela beni bilgen kişi, o bir kaşanda olay etmezdi. Чөнки сине күңелеңне күргән кеше, ул инде белә. Beni bilen yakın bulgan İnişe kişiler, көңелле кеше. bir kaşanda anda benim turumda naşar sözler yırtmıyorlar. Син бик күңелеңә якын ала торган кеше белү бишә, ләкин тамашачы Ну, моны şulay indi. İyi koytkaş, oturup, şay içip, Yılap- oşap, yılap da елап та vakitler җибәрә var. аласың. Менә бит. Ну, turmuş şu bit. Ә бит хо винари шоумен. Шуны гына беләләр. Ә син менә O bilesin benim için Şirket şou ol bit kildire tırgan gana tügel. O men bilesin benim için миссияң бар bular. үзеңнең, әйеме? Әйе, Улың. yılatırga da sen должен umet. Елата. Hem әйе, külürge de tiyiş kişisinden hem uylarga tiyiş. Bu vinaris nerse sili, bu vinaris nerse bile, bu vinaris nerse turunda sileşe bile kişi bilen. Oralaşa bile tırgan kişi deyip mi? Синең бит бүгенге сәхнә образында хайран эпатажлы образ. Ул образ Epataj, Tatarşa epataj nerse bula o. Ot sen bana anlat hadi şunu. Gel bana eyteler, vinaris sen epatajны, sen башкаларга охшамаган, шакаттыра белә торган, үзен җәмгыятьтә аерып куя белә торган кеше. Мин аны шулай аңлыйм. Ә син бу сыйфатларга туры киләсең. Ләкин шулай да сине туташ кына эпатаж да димәс идем мин. Син безнең милләтебезгә дә якын кеше. Бу шаккаттыргыч образны кем уйлап тапты? Һәм киләчәктә әле бу шаккаттырулар, яңа стилдә әйләнеп кайтулар Винаристан мөмкинме, көтәргәме? İlyas bilesmi, min bu obrazını nişik diyor ki, bana bir kim de eğitmedi nişik kirek işlerge ol obraz bilen, ol uzi kildi mina. Үзе килде. Әйе, min, o men turmuşu bilen şunday kişi min. Bilmez, min turmuşta da şulay, sahnede de şulay min. Ot min sahnede bir jırlayayım, ide de şulay yeriyim, bilesmi? Vannaga kirsem de jırlap yatam min vannada. Димәк, Bilesmi? сәхнәгә син битлек киеп чыкмыйсың. Шул Юк, тормыштагы кеше чиста чыга да. Da min mine senin bilen nişik oturam? İyi de. Biz senin bilen iyiye koytsak da, kafeye varsak da, şunda rahatlanıp sileşip durarız. Син үзеңдә ничек саныйсың? Бармы Винарис илегиттә эпатаж? Yok. Yok. Vardır. Bilesin, min onu anlamayayım. Min onu uzun turunda alay ete almayayım. Честно aytkanda. Min şunday, просто min şunday. Татар тамашачысына Винарис илегит. Ул бит шуй, шулай да төп шатуның сөйдергече ул нәрсәдә? Ничек уйлыйсың? Bilesmi, hazır bir постоянно internette oturarız. İnternette gül yazarlar indi. Vinaris sen молодец, Vinaris senin jırların yaratabız, Vinaris sen şunday mınday deyip Ул yazarlar. йөрәккә майдыр. Конечно. İge koytkaş, şu internetini açıp, şularını qarab, tınlap, min lezzetlenem. Ләззәтләнәсең. Şundan da. Бәлки чынлап та синең шул битлек кимичә өчен йөзеңне күрсәтә алуың төп üstünлегеңдәдер. Şulay indi. Kimgedir ışık, kimgedir yok. Понимаешь, dige Rusya aytkanda, я ведь не солнышко всех не разогрею. Хотя ben Әлбәттә инде. kıyaşka aşağanmın tige. Kruгленький, Бөтен кешегә дә ошап бетеп булмый диләр. bulmuş ol. Яхшы Винарис, әйдә, шәйләребезне эчә мәйдан телеканалында бер мотор рекламада карабыз әле. Әйдә. Рәхим. Şeyler тәмле булды. Винарис белән әңгәмә дә шундый ук тәмле. Икенче өлешенә дә күчегәле Винарис. Давай sorularını bir. Инде моңсу темага да күчәр вакыттыр.
bu yıl senin için en ağır yıl buldu Vinaris. Ni için ağır? Çünkü iki en gaziz kişini, iki eniyini yoğalttın. Bir senin turmuştagı gaziz enken bulsa, Mahir Appa. İkincisi senin sahnenin, Hamdun Appa Temirgaliyeva. Da. Bu yoğaltılardan sonra nişek kiri turmuşka koyta aldın, nişek көңіліңде muzika tabi aldın. İlham, ijat iterge güç bugün var mı? Şinan da bu yıl benim için bir ağır yıl. Birinciden en kadirli benim için, en kadirli, en yakın kişimni yoğattım ben eniyimni. Çünkü benim eni, o benim dosta, apa da eni yine tügül. Birinci günde, şunda günde, emi balalar günü bitinde o birinci günde gitti benim eniyim. Şu pandemiya arkası, şu virüs arkası, indi şitbetiyim, koronavirüs oldu bitinde eniyinin. Anlarsın, eni ülgeç bana bir ağır buldu. Ben bir kayda girmedim, bir kayda çıkmadım. Bir neydi konsertler de gerek tügülüye, banketler de gerek tügülüye. Ben başta özümünü nişiktir yaptım, özümünü yaptım. Bir kim bilen de aralaşmadım, bir iki atına indi. Evet. Anlarsın, ide yatıp, думаю, yok, Vinaris salay bulmayı, durmuşun dalşı. Barga tiyişsinin. Alga tabaklarga gerek, gösterge gerek. Onda yana jırlar bilen nite başladım, hazırlığı başladım, yana programmanı, yana jırlar. No, nişiktir, только tıra başladım gana, tip indi formasında indi, işliği başladım bittiğinde, menakinet biraz hamdüne paket vardı. O benim için ikinci udar oldu indi. Bir kişili udar indi benim için. Çünkü hamdüne Paul benim eni de tozu şulay yok. Şulay yok. Dus kişi yol, beni gel iretedir yol, gel bana kineş biledir. Ben tağında biraz oturdum da anlarsın. Hamdüne Pa, она никогда бы не позволила мне была иде отырып. İşlemişe gine oturup, bana gel aytadır yol, Vinaris. Eyde, işleyik, eyde. Şunu işleyik de bulay itik, yana jırlar gerek sana, yana obrazlar, yana kostümler. Bilesin, bir tın yatam, onu düşümde kurdum, Hamdüne Pa'na. Çünkü kirdi. Benim eni kirmidir. Kirmedisin Hamdüne Pa, en birinci bana ulgeç Hamdüne Pa kirdi. Hamdüne Pa kirgeç, bana ayta, ey balam, давай, не грусти, deyip indi. Masulanma. Da suda kuresin mi? O bana enini kursattı. Bana eni yılmayıp otura. Kuresin mi? O seni küte, senin jırların küte, seni sahneye çıkarga Senin yaşaganingni küte. Bilesin mi? O şulu günü irte bilen bir kompozitorga şoltiratıp, bana eyber jır gerek. Aha. Kış kildi, ilham kildi. Hem bir 3-4 jır şundan sonra tuğdu da indi. Manşıp da koydunuz. Allah'a şükür yana jırlar eli bulaşar. Yüreğimni uçlarıma kısam, Kuyunuma seni alamda, Kişirenkey kütken gözlerimni, Sağış bilen bir gün papalasam, İşirenkey seni ışandırır, Seni kütkenden bayitmazsam. Belemin dikilmiş jiberesi, Benim de bitkilmik itesi, Min kiter gelin ülgürmedim, Esinin de kabat kütesi, Kişirenkey kütken gözlerimni, Sağış bilen bir gün papalasam,
kütkəndə əgər qayıtmasan. Endi senin ilham çıgaranını da bilebez. Vinaris tizden ülene diyen haber taraldı. Barmadı. Şundur mu, yoktur mu? Bu уже 2 yıl. Biz avgust ayında bizning to'y bo'lirdi. 22 avgustda tiyishdi. 22 avgust. To'y bo'lmadi, chunki yani o'lgach biz traur bitindi. Shunga ko'ra biz shulay решили, что kelasi yilga Alloh bersa to'y bo'lacak. Şulay da endi oşıqdan oşıq әңгәмәдә барлык нукталарны да куйык. Bu шын мәхәббәтме, кирәк дип кенәме, әллә инде ниндидер партнерлар, ярдәмме, ничек килеп чыкты? İlyas, Туй кайчан була? мәхәббәтсез яшәп булмый. Менә шул. Мин гомумән шундый кеше, мин русча әйткәндә бик влюбчивый кеше. Шуңа күрә мин 40 яшыма хәтле җитеп, әле өйләнмәдем. Беләсезме, мин кешене күрәм дә, матурлыгын күрәм, душевный матурлыгын күрсәм, мин кешегә гашык булам да китәм, понимаешь? Ул көненә 3-4 мәртәбә булырга может, понимаешь? Ну шундый кеше мин. Син ашаганмы Гөлфия ханым? Иҗатка Ну без мәхәббәте Гөлфия бармы? белән 16 ел бит инде уже Танышлар. таныш. Без башта дуслар идек, бик якын дуслар идек. Хәзер уже вот Мәхәббәт. әйе. Менә шул сүзне дә ишетәсем килде, мәхәббәт дигән. Әйдә шушы мәхәббәт белән канатланган нуктада тамашачыларыбыз өчен бер яраткан җырны да башкарып кит әле. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә, яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә, яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Шул. Менә шул картлыкта да яшьлектә дә Фәрин Винарис. Рәхмәт. Дөньяда каршылыклар да була Винарис. Сине мисал өчен диалогта аңламадылар ди. Кемдер сиңа агрессив рәвештә кычкырып җибәрде ди. Син ничек буласың? Монда чиракта. Елмаям да куям все. Бер сүз дә әйтмисең, җавап та бирмисең. Юк. Фәрин. Ул ничек уйлый? Аның фикере бит ул. Минем фикер түгел бит. Мин үземнең фикеремне үзем әйтә алам. Кешегә һәм үземә дә. Синең фикерең нинди? Төкерәм мин аның фикеренә, әллә инде бәлки ул да хаклыдыр. Мин берничә көн ул сүзләрне, әйткән сүзләрне теге проигрыватель булып тыңлыйм да, уйлыйм, аннан соң нинди булса да фикергә мин үзем чыгарам инде. Бит һәр кешенең дә акыл үсеше төрле Винарис. Кемдер дөньяны бер төрле күрә, кемдер икенче төрле. Ничә уйлыйсың, еллар үтә торгач кеше үзгәрәме? Әллә кеше нинди бар, шундый булып каламы? Юк, үзгәрә. Кеше үзгәрә. Үзгәрә. Син моңа инде инандың. Ну, мәсәлән, бу ел минем өчен бик переломный ел ул. Беләсеңме, мин мәсәлән үземне хатыям, мин үзгәрдем. Менә син әле монда тапшыруга килеп безне көтеп утырганда да мин сиңа игътибар иттем. Башка тапшыруларга килгәндә көлеп торган Винарис бүген шундый моңсу күзләр белән килеп керде. Мин әйтәм, уйлана башлаган. Чынлап та ике зур югалту сине бик уйландыра торган кешегә әверелдергә. Мин хаклымы? Шулай инде, шулай. Честно, Ильяс әйткәндә, мин хәзер как-то biraz успокоился микән әйтим. Тынычландым инде бар, басылды күңел. Ну, барыбер да мин үземне әле пока Аллага шөкер дип йөрим. Теге. Попрыгалка кебегендә. Юк, мин, если мин вообще уйду в панику, теге депрессияга, ул бик начар әйбер. Ул булмасын өчен мин дуслар белән аралашам хәзер. Менә Гөлфия бик миңа поддержка бирә инде. Билгеле. Һәм яңа җырлар, яңа программа тизеп, теге эш инде эш. Киләчәккә ничек карый Винарис? Сакланыпмы, илһамланыпмы, әллә курку беләнме? Сакланып. Сакланып. Әйе. Сакланып та түгел. Сакланып карыйм, Аллага шөкер. Киләсе тормышта да әйбәт булсын бөтен нәрсә. Минем генә түгел, бөтен кешеләрдә. Шулай да әле гаилә кыргач, балалар, оныклар хакында да хыялламый калмыйсыздыр. Уже пора дип әйттеләр миңа, беләсеңме? Ну хотя мин әле яшь, ну Үз вакыты белән Винарис. да, Аллага шөкер. Чынлап та насыйп булсын. Әйе. Андый бәхеткә ирешергә дә сезгә. Винарис, син әйттең киләчәккә сокланып карыйм дип.
Turmuşny, bugünkü turmuşny nişik şinşinlap yoratırgasyň? Bu hakda uylanganyň barmy? Bilesizmi, men kalsa prosta yaşarga kerak. Her Ba- günden kaderin bilip yaşaýar Eýe, gerek. irte bilen turup, men gel şulay etem. Irte bilen turam da, kızgıya kelem de, "Oh, Vinaris, сегодня ты встал. Ey, sen bugün şunday matur, haça bunu bitiri bilen, no barber, sen matur, sen yaşaysın, hem yaşayacaksın." Dip nitem de, Bäri. işke tutunam, Allah'a şükür. Şulay da Vinaris illigit özüniň tüp üstünlügi diýip sähnede turmuşda nindi syfatyny otyy? Goýsy üstünlügiň boşgalardan seni oýaryp tuta. Kişi yaratу. Şini yorata bil, şulay bi. Eýe. Boşgalarny Yaratу yorata. bile bilirge kerek. Men umumen любой kişini yaratam. Türlü Türlü kişi olsa, türlü kişi. Eyteler bit, bu usal deyip, bu şayan deyip, benim için bütün kişi eybet. Kişide maturluğun görürge kerek. Siňa koşandır noşarlyk işleýän kişi. Sen ony gafy ite alasyňmy? Bite alam. Bu Men wagtdan soň. bir koşanda Rusça aytkanda zlo не держу никогда. Dinde de bit 3 günden artık upke saklama 3 gün, 10 minut, yartı 10 saat minut. benim için. Ol siňa tagyn bir işledi, bir niçe tapkır o ýakşala, andylarga garaşyň indi. Süýleşesiňmi sen anyň bilen ýakşylap aňlatyp? Men ol andy kişi bilen şöyle- sileşem, oturam da mesela kileli yanına, eyle sileşi gelir. Nek sen bula itesin? Da bizning problemani решать ettirge kerek deb aytam da. Özüge küs garaşyp. Ay, no, men bir yartı saatdan soň ol kişi bilen tege kabat dostlaşabız indi ol kişi bilen. Hamdülillah da şulay ýeretdi, äni de şulay gel aýtadyr, äti de menim gel aýtadyr. Vinaris bir qaşanda bir kimge de aşulanma. Çünkü aşulansan bütün zdоровье şunu bilen gide. Selametlik de yok. Selametlik yok kaşağa. Çalkala düresi. Әйе, ансы şulay. Әйтәләр бит теге нашар ne var bit rak falan. Naşara Это orta. бит болезнь обиды, Upke saklaw. үпкә саклау. Так что шуңа күрә мин беркемгә дә ачуланмыйм, һәр кешене яратам. Hem sol selamet bulup, bäxetli bulup ýaşap ýanaris. Aferin. Аллага Biz şükür. indi şuşunday koynar noktada tapşyrubyzyň ahyrky sorawyna da kilip jitdik. Sen bugün kütüp de men siňa bugün ýawdyrmagan indi soraw kaldy. Мин үземә сорау бирер идем. Eýdeli berip garaly. Винарис, алдагы планнар син чыннан да аны хочешь в жизнь Turmuşga aşarga tilýsin bu planlaryňy. Телисеңме, юкмы дип. Шул сурауга жавап та кайтарырга кирәк инде, конечно, но мин беләсеңме, пока бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Чөнки әле восстановиться, әле Terilerge тиреләргә, нарсын шул коронавирустан соң, әле тавышны да рәтләргә кирәк, һәм тазалыгын да бераз инде. Ул әйбердән соң, шушы ширдән соң тавышта утырды бит минем. Şulaýmy. Bir ay min bütünlüğü sileş almadı diyeyim. Gitmänä. Hazır da yürekке verdi biraz. Bigele. Вот şuna aytdyşym kile, saklanıgız bir kaşanda tege uylamagız naşar turunda deyip. Ýakşynygyna uly gaýy. Äýe. Motorun korup Şuna ýaşap. göre benim de şulay yaşasım kile dip aytam indi. Biz şuşa motor noktada seniň motor ýaşawyňy, özübizniň balkyp ýaşawyňyzy tilep sawbollaşabys. Rahmet Rahmet gelýäniň üçin. İlyas, Rahmet Maydan kanalına hem tamaşa. I just fade I away, feel it, fade I away, feel it. I fade feel it, away, yeah, yeah, yeah. I think too I much. feel it. Your love is fading, I feel it. Roll up, hold up, pull up, pull up. I love the, I wanna, I'm tryna feel. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a little. feel it. Your love
Татар һәм Авропа ашлары, татарча күргәзмәләр, менә дигән ял итү урыннары, татарская усадьба, кунакханә, ресторан комплексы. Бездә бары тик иң яхшылары гына. Кешеләргә бер дә үпкәләми торган, яшьлегендә балет бейгән Винарис егет белән ашыктан-ашык әңгәмә серләргә бай булды. Чынлап та ул һәр мизгелдән матурлык таба, шундый авыр мизгелләрдән соң да дөньяга кире кайта һәм үз тавышы белән тамашачысын сөендерергә әле әзер. Рәхмәт аңа әлеге әңгәмә өчен, сезгә игътибарыгыз өчен. Бүгенгә сау булашабыз. Сау булыгыз.